Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым. Күтәрелгән темаларга битараф калмыйча, минем белән элемтәгә кергән тыңлаучыларыма зур рәхмәт. Шулай ук сез үз фикерләрегезне комментарий рәвешендә дә калдыра аласыз. Каналга язылырга онытмагыз. Бу көннәрдә минем белән тыңлаучым элемтәгә керде. Аның исемен, кайда яшәгәнен әйтеп тору кирәк дип санамыйм. Ләкин ул сөйләгән хәл минем күңелемә кара таш булып ятты һәм сезне дә битараф калдырмас дип уйлыйм. Мен үземнең танышлары семьясында булган килен белән киленнән бер рәхәт күрмәгән кайнана турында сөйләп үтәсем килә. Әле моны тормыш ачысы дип әйтсәм дә ялгышмам, наверное. Менә сезгә сөйлим. Апай белән абый алар зур гаилә ясап, үй тулы бала үстереп, мал-туарлар, умарталар, кош-кортлар үстереп гомер итәләр. Балалар 4 кыз, 1 ир бала үстерәләр. Матур гына барган вакытта гаиләдә кызларны кияүгә биреп, егетне дә өйләндерергә вакыт җитә. Менә йортта ананың шатлыгы инде әйтеп бетергесез була. Аны өйләндерергә вакыт җиткәч, киленне барып сорап кайткач, нигә соң шатланмаска, кайнанага килен төшә бит инде. Бердән-бер җимеш өйләнә. Зарып киткән туйда җитеп килә инде менә. Ана шатлыктан балкый, гөрләтеп эчкән туй ясыйлар. Шатланып чабып йөри кайнана. Яшьләр иртә белән туйлар узгач, яшьләр иртә белән эшкә китәләр, кич кайталар. Бер ай уза, 2 ай уза. Зарып киткән килен йортта эшләргә дә, юарга да, пешереп ирен ашатырга да ашыкмый шул. Баегып төшкән кайнана сыерын да сава, терлекләрен дә карый, керен дә уа, бакчада печәнен дә чабып керә. Ул апай инде сугыш вакытыннан соң туган, күрмәгәне калмаган. Әле ул гына авырлык түгел икән дип сөйләгән. Җитмәсә, эшләр истәлеп кенә тора. Киленнең дә керләрен уа башлый. Керләрен үзенекен дә юмый башлый килен. Ул гына түгел. Кызлар арасында бердән-бер булып үскән өйләнүче, килен алып кайтучы малай, салмыш кайтып, ананы йорттан да каулап чыгара. Ул йоклап китмичә, өйгә кердем юк. Сыер абзарында печән өстендә төннәр дә әз узмый. Китеп алган бәби дә туарга көн җитә. Кайнанага тагын эш күбәя инде. Бәби искеләре дә бар. Аннан инде вообще мискин ананың башына менеп атлана килен. Салкын тимәсен дип, чиләкне түргә үк алып менгезеп, йомышларын эшләгән чиләкне дә түргә алып менгезеп куйгач, бу кайнананың эше булып санала. Ансын да чыгарырга онытмаска кирәк. Ату буран куба иде. Әнигә әби дә юк, рәхмәт тә юк, бер нәрсә дә юк. Менә шулай икән күреп яталар. Аннары әбинең кызлары кайтып килгәч тә башка шәһәрләрдән килен исәнләшергә дә чыкмый. Әле ирен дә котыртып куя икән, куалап чыгарырга, кайтармаска. Киленнәр кайтты, килен менә шулай котыртып кач инде. Кызлар кайтып күршегә кереп, кенә әниләр белән күрешергә тәти аларга. Балаларын да туганнарына күрсәтмәскә эчтән ишекне бик ясата. Терлекне әбигә әзәйтергә кушып, кызлар үзләре янына алып китәргә индиләр. Әби ачуланып елый гына,
ұрыша башлый кызларын. Үзе гомер бойы жыйып, гөрләтеп яшәгән нигезеннән аерыласы килми. Бердән бер көнне тирлекне әбигә барыбер азайтырга туры килә. Әби авырый эшләп йөреп, урын өстенә барып авырып, баш авыруы белән тора алмый башлый. Килен дә югалып калмый, ирен котырта. Или мин, или әниең, или мин аерылам, яшь сеңелләреңне алып китсеннәр дип. Оракыдан аерыла белми башлаган иренде, не дисен, акыра-бакыра шалтырата туганнарга ул вакытта да әйтергә онытмый. Өйләнгәннән бирле әнине хатын белән мин карадым. Урыннары җылыда, кадер-хөрмәттә әз карамадык, кайтып алыгыз. Китә әби, кызлар кайтып ала, авырса да, авыртмаса да, еласа да, теләсә теләмәсә дә, әбигә китәргә туры килә шәһәргә кызына. Әби бер ай артык авырып ятып, мәңгелек йортына күчә. Әле үлгәч тә әбинең йөзеннән елмаю киң күңеллек күренеп кала. Бөтен авылдашлары озатырга киләләр, әбине зурлап озаталар. Йөрлиләр. Килен белән ойный алмас малай яши бирәләр. Бер уллары, бер кызлары бар. Уллары бер кая эшләми. Акча сорап йөдәтә, диделәр. Кызлары мәктәп бетереп техникумда пешекче булырга хыяллана. Менә шулай. Ата белән анага балаларның кияүләреннән рәхәт көрү тәтерме, андыйларга юкмы? Бер Алла гына белә. Бәхетле саныйлармы икән үзләрен белмим.